Keş deli güne sıypasan da yugala bütün hasret. Barısı barısı düşün, enkeysin amin rehmet. Юбилярны тәбрик итәргә килгән район җитәкчеләре үзләрен зур концертка килеп эләккәндәй хис иттеләр. Юбиляр яшәгән йорт ишек алды аның балалары, онык-онықчыклары һәм туганнары белән тулы иде. Вәсилә Хәйрованы район башкарма комитетының социаль сораулар буенча урынбасары Эльмира Хуснуллина һәм авыл җирлеге башлыгы Захид Галләметдинов та тәбрик иттеләр. Район башлыгы Рамил Гитиатуллин исеменнән матур юбилейгыз белән сезне котлыйм. Рәхмәт, рәхмәт. Менә Рамил Хәкимович sizge hat yazdı, ukimeli. Hürmetli Vesile Sultan kızı, şin kumilden sizne 90 yaşlık yubileyi kız bilen tebrik iteriz. Benim de şatmın, sizin balalarının, onukların bunda şatlıklı gününde sizinle şatlıklı ortaklaşına gidin. Şınapta şatlı ortaklaşına kilüze bir bakıt. Сиңа исәне саулык. Вәсилә апа балаларына, оныкларына һәр вакыт үрнәк булып тора. Аның зирәклеген, орсуга оста булуын һәр котлау сүзендә ишетергә мөмкин иде. Әнибез әле безгә бик кирәк. Әнине мәңгә яшәтәсе килә. Аларга әти белән әнигә бик зур рәхмәтлебез. Безне эшкә йөрәттеләр. Безнең абыйларыбыз булмады. Без кызлар бөтенебездә ират эште дип тормадык, бөтен эшне эшләргә тырыштык, булыштык. Ул безнең өчен Урнек булды гөмбергә бүтән эшкә йөрәтте. Мин аңардан тукмаш кисергә йөрәндем дип әйтә алам ул бик оста тукмаш кисә. Бүгенге көндә Вәсилә апа балалары 8 оныгы һәм 17 оныкчыгына сөенеп гомер итә. Индир Сайфуллина, Артем Артемьев, Баулы телевидение.